Тәвәккәлләргә, тырышларга районда юллар ачык. Күрше Татарстан Республикасының Чаллы шәһәрендә туып үскән. Бүгенге көндә Мөслим районында яшәүче, кошчылык белән шөгыльләнүче крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Олег Максимов тормыш иптәше Флүзә Илгиз кызы белән гаилә эшчәнлеген тагын да киңәйтү максаты белән Илеш районы хакимиятенең эшкуарлык сәгате кысаларында үткәрелгән киңәшмәләрнең берсендә катнаша. Ул безнең районда кошчылык фермасын төзү инициативасы белән мөрәҗәгать итә. Һәм аңа Шияле Әтәш авылындагы элеккеге дуңгызчылык комплексы базасында фермасын урнаштыру варианты тәкъдим ителә. Эшкуар 37 гектарны биләгән объектны бернинди кредитсыз, займсыз үз средстваларына сатып алып, узган елның август айында ремонт эшләренә тотына. Монда былтыр август айыннан бу корпуслар башта свинокомплексқа ясалган. Без аның эшләренә кирип, бөтен перегородкаларны җимереп, бөтен клеткаларны нитеп, идәннәр заливайтып, тәрәзәләр заделатып, система кормления, система паениялар куеп, вентиляциялар куеп, ясадыгын дип подписываться, переоборудовать иттек. Берничә бинаны кышлар өчен махсус ремонтлагач, агымдагы елның февралендә Бакалы районыннан тәүлеклек чебешләр алып кайта һәм аларны 3 айга кадәр үстереп, халыкка сата башлый. Авыл халкы өчен отышлы булган доминант токымлы тавыкларны үстереп сатуга өстенлек бирә ул. Бүгенге көнне доминант порода дигән тавыклар үстерәбез. Мясо-яичная порода. Үзләре дә гәүдәләре дә эре булалар, йомырканы да эре итеп салалар, күп итеп салалар. Бүтән тавыкка караганда аларның продолжительность жизни күбрәк 2 тапкыр. Безотходный, ал теге картайса уже суеп, ашарлык, аш пешерлек. Тавыкларны клиентлар Россиянең төрле төбәкләреннән генә түгел, хәтта чит илләрдән килеп алалар. Безнең клиентлар бөтен Россия, Илеш районына хәзер Москваларны китердек. Менә бүген төядек Москвалар, Иркутскилар киләләр, Краснодар, Красноярский, Тамбовлар, Липецкилар, бөтен Россия монда килә, Белоруссиядан киләләр, чит илдән. Шул Илеш районы хәзер таныйлар уже, Башкирияның бер исеме чыкты Илеш районы. Азыкларны да үзләре әзерлиләр. Моның өчен бөтен шартларда тудырганнар. Кормаларны үзебез ясыйбыз, Краснодардан килде концентратлары, зерноларны инде нигә получится закупаем, үзебезнең тегермән бар, полный смесителләр, бөтен концентратны без ясыйбыз. Кошларга таләп ителгән барлык ветеринария күрсәткечләр төгәл үтәлә. Махсус ветеринария препаратлары белән шөгыльләнүче компаниялар белән эш алып баралар. Ветеринария ягыннан безнең договор Урал Биовет белән бар, алар үзләренең консультантларны безгә җибәрәләр, үзләре схема вакцинацияны җибәрәләр производитель цыплят, и шул схема буенча Урал Биоветтан бүгенге көнне алар белән эшлибез, вакцинацияларны җибәрәләр при помощи паения, без аларга вакцинацияларны, даруларны схема буенча кертәбез инде. Бүгенге көнне контроль чисто үземдә, бер ветеринар монда эшкә килә икән, пожалуйста, с удовольствием алабыз, белгечләр кирәк безгә. Эшкуарларның киләчәккә планнары зурдан, тагы да киңәерергә, тавыкларның тукымнарын арттырырга. Киләсе елга безнең планнар монда разнопородный тавыклар үстерә, агында, кызылында, доминантында и бройлерында. Быел пока безнең әле процесс строительства параллельно бара, модернизация бара. Шул свинокомплексны хәзер үзгәртәбез, птица комплексы инде. Оборудованиелар закупать итәбез. Әлбәттә, проблемалар да юк түгел. Республикада эре мөгезле терлек асраучыларга дәүләт тарафыннан ярдәм күрсәтелсә, кошчылык белән шөгыльләнүчеләргә бернинди ярдәм дә каралмаган. Шуңа күрә барлык эшләрне үз көчләре белән башкарырга туры килә. Шулай ук комплекска эшче куллар җитешмәве, авыл халкының эшләргә теләмәве дә борчылу тудыра. Проблемалардан рабочилар юк, эшләргә желающилар килмиләр. Монда 3 авыл кырыйда бар, эшләрне җыярга бик авыр. Зарплатасын айга түләп барабыз. Зарплаталары 18 мең. Бүгенге көнне дальнейшем развитие киткәч, акча керә башлагач инде күтәрәбез инде 30-га да 50-гә дә эшләгән кешегә не жалко түләргә, если ул тырышып теге җанын биреп эшли икән, андый суммаларда бирергә без готовы күреп инде. Бүгенге көнне бүген килдем, иртәгә килмәдем дигән кешегә 18 меңнән күбрәк пока мин просто кул күтәрелмәй түләргә андый кешегә. Шул әгәр килеп тырышып эшли торган кеше килсә,
жанына шунда миңа теге помощник булып, ите булса 30-да түләр, 50-сендә түләр идек. Шундый монда пока приходится өзіме тракторға да отырып жүрүгө, капчыклар да ташырга, тересин дә әтәргә, кирпичин дә ташырга. Пока өзіме монда шушы бер өзім белән эшләп, пока бүтән шул теге грантлар ниләр артыннан жүргән. Чисто физически вакытым юк минем. Шулай да эре мөгезле терлек асраганга караганда кышчылык бик отышлы тармак исәпләнә. Татарияда әйтәм, ике корпус белән эшли башладык. Без анда 35 мең поголовьена бер жолы үстерәләбез икән, сезонга 2 тапкыр посадкала 70 мең поголовьена үстерәлек. Безгә ничектер эс булып тыелды ул поголовье. Бүгенге көнне полный бөтен мощностька запускать итсәк, без сезонга 600 мең поголовье үстерә алабыз. Пока 50% корпусларны запускать иттек, 300 мең получается инде сезонга мы сможем поголовье үстерергә. Аны даже нидән аңлаган кешеләр нитсәләр, бер тавыкны суйгач 1 кило ит чыкса да, ул получается 300 тонна ит чыга. Ул нидән бер колхоз КРС белән заниматься иткән инде, бер колхоз бер җәй эчендә ул хәтле итне бирә алмый. Тавыклар сатып алырга теләүчеләр өчен комплекс районның Бозтамак биләмәсенең Шуй Әтәч авылында, элекеге дуңгызчылык фермасында урнашкан. Теләгән һәр кем килеп сатып ала. Белешмәләр өчен телефон соннары 8 919 629 06 50, 8 937 596 87 00 һәм 8 927 047 64 00. Ә без инде үз чиратыбызда тәвәккәл, тырыш Олег Сергеевич белән Флүсә Илгиз кызына эшләрендә уңышлар, күп клиентлар теләп калабыз. Айгөл Муллаганова, Илеш телерадиокомпаниясе.